Сөйли торган материя 20-нче гасыр шагыйрьләренең сәйдәш мәдәни күңел ачу үзәге сәхнәсеннән казанлыларның хәзерге буынына мөрәҗәгате. Шәһәр тамашачысына татар шигърияте һәм аны яңадан аңлауга багышланган уникаль тамаша күрсәтелде. Тулырак мәгълүмат Искәндәр Гыймалтдинов репортажында. Бүген Сәйдәш мәдәният үзәгендә шигъри музыкаль кичәсе үтте. Шулай ук Татарстанда 2021 ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Аңа нәтиҗә ясалды. Концерт башланыр алдыннан Казан башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Гүзәл Сагыйтова Татарстан башкаласында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында күп санлы кызыклы проектлар гамәлгә ашырылуын билгеләп үтте. Бүләкләнүчеләр ел дәвамында күп кенә эш башкарды һәм бүген аңа нәтиҗә ясалды. Күп санлы идеялар активистлар белән берлектә тормышка ашырылган. Гүзәл Сагыйтова аларга инициативалары һәм проектларда катнашулары өчен рәхмәт белдерде. Бүген сөйли торган материя дип атала шушы әдәби музыкаль кичә ул Туфанның, Хәсән Туфанның шигырь юлыннан алынган һәм бүген Хәсән Туфанның туган көне дә әле. Шуңа күрә ул бик зур символик мәгънәгә ия. Әгәр дә ул сөйли торган материя икән, кеше дигән сүз, кеше җаны дигән сүз, аның туган теле дигән сүз, һәм ул әлбәттә сакланырга тиеш. Шушы җәһәттән безнең бит инде президент хузурында, Татарстан президенты хузурында туган татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе төзелгән иде. Кичәнең оештыру форматы музыкаль әдәби кичәгә якын булуга карамастан, аның үзенә генә хас драматик сюжет сызыгы да бар иде. Шигырьләр тупламасы аерым бүлекләр хасил итеп, алар музыкаль композицияләр белән чиратлашып барды. Татар шигъриятының матурлыгын тирәнрәк аңлау мөмкинлеген биргән концертны башкала тамашачы бик җылы кабул итүне озын-озак алкышлардан да аңлап була иде. Искәндәр Гыймалтдинов, Таһир Хәсәнов, Татарстан ялыклары.